Бу әйберең йөрим әле, дустым. Юк, ләкин бүтән кисәкләре куелган. Әйдә аны кабызып карыйк, юкшымы? Мин яңа карбюратор кирәк дип уйлыйм. Бәлки, юк. Әйдә руль артына утыр, кабызып кара. Әйдә кабыз. Бу ахмаклык. Яңа карбюраторсыз килеп чыкмыйчак. Беләсеңме, өметләнү ахмаклык түгел, яхшылыкка өметләнергә кирәк, һәм барысы да булачак. Аңладыңмы? Бу дөньяда, улым, безнең бәхет үз кулыбызда. Аңладыңмы? Киттек. Ярар. Бүген нәрсә төзәтәчәкбез? Моны биразга кичектерәсе була, чөнки миңа Вегаска китәргә кирәк. Минем анда эшләрем бар. Сәяхәт нәрсә? Бөек каньон мин кайтканчы бер кая да китмәс, улым. Минем бер нәрсә бар. Миңа ярамый. Әни шулай диде. Борчылма, Хьюго, бу бит конфет кенә. Ярар. Мин тиздән кайтам, яме? Яхшы. Кайгырма, акыллы бул, ярар. Аннары башкалар капчыкларны салдыргач, без инде утрауның икенче башында идек. Алар Джек, Кейт һәм Сойерны алып калды, ә мине кире җибәрделәр һәм безгә анда тыгылмаска боердылар. Мин шулай эшләдем. Хәзер барысы да кызыша. Алар юк, ә монда Эка белән бу хәл. Барысы да курка. Мин дә куркам. Ләкин гомумән мин монда һәрвакыт диярлек курка идем. Синең белән курыкмый идем. Мин сине сагынам, Либи. Шайтан алгыры. Дус, хәлләр, шәп, чынлапмы? Ә син нигәдер ямансу? Монда сөйләшерлек нәрсә юк, Херли. Дус, миңа сөйли аласың? Дезмонд, мин үләчәкмен диде. Ул нәрсә булачагын күрә алам диде. Мин анда һәрвакыт үләм. Ә хәзер син булар барсы да мәгънәсез сүз дияргә тиеш. Борчылма, ул шашкан.